Әлбәттә кергәле. Без моны яңа сак Альберттан йоқыран тордык та завтра киттергә килдек. Альберт, сәламәт бетәһен әле. Сәлам. Альберт алган ана яичница үренә. Оладушки, мин дә алдым оладушки, алдым рисовый каша и өз күкәй алдым. Бер күкәйде уже ашап беттем. Рисовый кашалары. Нык постоянно бүтән ердә музыка. Башкан китә. Музыка бүтән ердә. Даже спокойно ашарга бирмәйдәр. Ишетмәй ана севендер осыйлар бүтән ердә. Вообще севендер күп. Әй, кстати, еще севендер генә күп түгел. Кискеһен не сирәкәйдәр сыгалар. Хәтта сирәкәйдәр күп тә ул. Күкәйдәре безнең күкәйдәргә охшагандар. Оладушкалар, җанны. Пышныйлар, правильно, пышный. Достар, безнең юл диңгезгә отельдан сыгабыз и 5 минуттан диңгезгә барып әйтәбез. 5 минут түгел, 2-3 минут кына. Бана карагыз, нимә булган бында достар. Бана күрәһезме? Бында теге канава һәм туннель һәм бында. Ошында элек юл ине, ошы тирәле весь юл ине. Күрәһезме? Весь обрыв һәм емерелеп килеп төшкән. Сөнки достар, представляете-ме, ул бында потоп булды бит инде, ямгырдар одак явып, evet. И весь һыу шаптырзап, evet. Кайда китергә белмәй, ошында теге канаваны йырып сыгарган да, весь юлды емергән да, evet. И диңгезгә агып төшкән һавы. Моны хәзер нәмәндә күрәһезме? Весь куркыныс күрәһезме? Емерелгән без полностью. Кешеләр бында йөргән. Онда диңгез күренеп тора. И бана диңгез буенда весь ниләрендә кешеләр хаталар, всякий купальниктар, киемдә шунда хаталар. Даже юл маскалар бар, күрәһезме? Уже кышка әзерләнәләр, что ли. Бана мотор гыналар күрәгезме? Точно кышка әзерләнәләр. Башайдар, юнаскидар, тапочкалар хаталар. И прямо банда уже массаж даже, представляете, массажный салон даже бар. Ничего себе. Акция массаж. А почем массаж? Медаль за отвагу. На светило 1200 рублей, 50 минут делаем. Ага, спасибо. На лицо 30 минут делаем. А я блог веду? Не надо нам блог снимать. А что, я же плохого не снимаю. Не надо нам блог вести. Ну, вам не надо, мне? Нет, смотрите, потому что я сейчас вызову милицию. Мне не надо блог вести. Девушка лежит раздета, может она не хочет, чтобы вызывайте, я ее не снимала, я общий сняла. Массажный, не бар, купальниктар хаталар. И милиция вызывать. Не снимайте ты. Почему вы снимаете? Не снимайте ты. Хәзер мен милиция сакыртам ты. Даже полиция ты или милиция сакырта. Вот это сладкий вата хаталар. А почему сладкая вата? Белая 150, желтая 200. Ага, спасибо. Балаларга даже сладкий вата хаталар. Ак төсү йөртәйне, күк төсү. Әллә нәрсә. Мына еще даже кукуруза хаты йөрәдә. Кто еще желает Кукуруза. Күрдегез достар. Бunda, короче, кукуруза хаталар. Күрдегез. Самые вкусные, самые сладкие пончиктар хаталар. Короче, бunda көне-түне рахатланып ятып, загорать, ашап, эсип тик ятаһың. Тюлень. Аны бер утыра күрәһезме? Бигрәк куркынч стал. Бигрәк жалко бахыр. Ошо яр буенда кешеләрне катайтты, фото төшереп тик йөриләр, ошо верблюдтан. Туктап карап, аның бүтүнә нишо килеп калганда. Күрәһезме? Что булды дигән, как итә пляжда басрата йөрмәһенең. Скорее всего. Аты нимә сөйләгәндер. Достар, күптәр хоранлар инде ПЦР тест турында. ПЦР тест без сдавать итмәнек кирәкмәй. Но бында килгәс белдек, что кайһыбер отельдәрдә ПЦР тест хорайдар. Но безнең отельдә хорамалар. Безнең отель диңгездән 5 минут, даже 5 минут түгел, 2-3 минут кына юл. Анапага осып килергә билет самолетка безгә обошлось 7000. Обратно кайтырга безгә Анападан Уфага уже 12000. Кыйватрак, представляете-ме? Килергә осып, кайтырга кыйват.
пляжға кетіп барамыз. И қарағыл саған кімдер келген болса. Сәлем бергендерге. Бізді преследовать етегі, что ли? Единственный башқұрттарды таптық мұна әр бірге үйренді, бірге төсей. Короче, мына достар біз пляждан қайттық та көз туңды, я құдай мына даже тастамал яғынып алдым. Хамам дәлі гостиница барып етмәгенбін. Мына шашлык алырға үйренді, әр бұл хәтәм һеҙгә нисек бында жарықталар жымытыла шашлык. Мына қарағы достар, мына осай шпачкалар әдірдеп қойғандар, мына грибочки, бәшмәктер, шунан мына даже балық жарықталар, көрәһез нисек матур. И бана біздің главный шашлычник прямо гостиница іргәсінде қарай нисек тәмле итеп матур итеп шашлык әзірлеп ята. Есі яходай болып сығып ята. Шашлычник өйділі бұлай неше вағана қарағыдалі мына грибочкалар жарты. И бұна бұл достар картоф, бәрәңге, салымынан қарағыд нендей матур, золотистый ғана болып ята. Есі яходай сыға. Еще параллельно тартып, бұрқылдап тартып алалар. Кешер бұндай очередьмен күтіп алалар. Передайте, пожалуйста, моим подписчикам привет. Сәлем, скажите, пожалуйста. Сәлем.